Selam dostlar, siz hürmetli ijod suyucu tomoshachilarimiz, qadrli yulduzchiqlar. Yulduzlik mezgillarining shiratdagi topshirig'i o'z ishin boshlaydi. Bugun telekranlar qarshina yaqinroq menimcha bog'lalar o'tirardir. Ne uchun? Chunki bugun siz bog'lada uyushib, jayilib, ijod etuvchi Sazvezd yulduzlik festivalida yuqori natijalarga erishuvchi Darinki vokal ansambli turida so'z borashaq. Durusragi, biz bugun angamani aning yetakchisi, Tataristonning ot qozongan madaniyat xizmatkari Valiyev Rifkat Abdulovich bilan olib borashaqmiz. Sho'ltiratamiz do'stlar. Rifkat Abdulovich. Marina, xayrli kun. Hallaringiz, kayflaringiz nechik? Nihallarda yashaysiz? Rifkat Abdulovich, rahmat, hallarimiz yaxshi. Mana men so'rabda ulgurmadim. Sizning de kayflaringiz de, hallaringiz de yaxshidir deb umidlanim. Hamda albatta siz bizning topshirig'imizning giroyi bo'laroq sizni qabul etib, bizning uchun shulay shodlik. Aydagiz siylasha boshlaylik. Endi birinchi so'rov. Rifkat Abdulovich, mana siz o'z ijod yo'lingizni yetakchi bo'laroq, pedagog bo'laroq, ijodiy kishi bo'laroq nechik boshlab jiberdingiz? Men turmushim bilan Qozon ortidan, Boylar Sabasından, anda 65-yilni muzika maktabi ochilgach, shunda o'qirga tilak bildirdim. Shunda o'qiy boshladim. San'at meni bir qiziqsindirdi. Almatga o'qirga ketdim, jir xor bo'ligine. Shunda bilim oldim. Ondan so'ng bilimni davom etib, Qozon san'at institutini bitirdim. Menga направление bilan Bovliga kelga to'g'ri keldi. Bovliga kelgach, Zifaqoyin, Kalinushki isimli vokalniy ansamblar ochdim. Muzika maktabida ishlay boshlagach, bolalar bilan, vokal bilan ishlay boshladim. Ayrim solistlar, jirchilar, vokal ansambller. Помнит Россия эти крошечки, русские матрешки.
Рифкат Абдулович, менә педагог булырга, ни өчен педагог булырга теләдегез сез? Музыка сәнгате белән шөгыльләнгәч, белемнәр алгач, барыбер аны кем беләндер бүлергә кирәк. Шуңа күрә музыка сәнгате белемне яшьләргә, балаларга бирергә кирәк. Гел укытучы булырга кирәк. Бу белемне биргәндә бары укытучы буласың. Шуңа күрә түгәрәкләр белән шөгыльләнәсеңме, музыка мәктәбендә укытасыңмы, булай аралашасыңмы, гел үзеңнең тәҗрибәңне кешеләргә бирергә тырышырга кирәк. Ул педагог булабыз инде без бөтен специалистлар. Вот шуңа күрә музыка ул педагогикадан ерак тормыйдыр инде, наверное. Мин шулай дип уйлыйм. Рифкат Абдулович, әлбәттә педагог хезмәте җиңел түгел. Эшегездә нинди авырлыклар белән очрашырга туры килә? Һәм инде шулай ук уңай яклары бардыр дип ышанам. Балалар минем яңа киләләр, җырлый белмиләр алдан. Аннан соң аларны әкренләп өйрәтергә кирәк. Дыханияларга, авыз ачарга, бөтен
гласныйларны мотор итеп сузарга өйрәтергә кирәк, дикцияларын. Әкренләп елдан елга алар һөнәрләрен үзләрен үстерәләр. И главный цель итеп торырга кирәк вокалистларга, конечно, легато җырларга, образларны табырга, и балаларны кызыксындырырга кирәк. Менә шундый авырлыклар көндә хезмәт итәргә кирәк. Бу бу вокал көндәлек бертуктаусыз еллар буенча шөгыльләнүне, күп тәҗрибәне үзенә тарта, күп тәҗрибә белән эшләргә кирәк. Даринки вокаль ансамбле белән без таныш, әмне сез тамашачыларга сөйләп үтегез әле. Созвездие Йолдызлык фестивале белән беренче очрашуыгыз нинди иде? Балалар белән, солистлар белән, вокаль ансамбльләр белән мин инде 90-нчы еллардан бирле шөгыльләнеп килдем. Созвездие Йолдызлык фестивале башлангач, беренче тапкыр без анда катнаштык. Менә мин дипломымда кулда 2006 елны. 2006 елны. Вокаль ансамбль хәзер минем Даринки бүләкләр дип атала. Ул вакытта мин гел 2 ел сайын исемнәрен алмаштырып бардым. Домисольки дип атала иде. Без беренче катнашкан елны ук бөтен отборчный турларны узып, Казанга килеп,
12'de gala konsertta jırladık. Большой хоровод деп аталайды жыр. Анда кызлар да, малайлар да жырлады. Бүтінсі бір тигіз бойда матур балалар иделер. И менің көңілімде бик матур хәтердә қалды, бик матур болып. Дипломның исеме ул вакытта стремление к победе деп аталайды. Менә шул беренче катнашудан бирле без күп еллар буе гала концертларда катнашып килдек. Улыбками пусть светятся друзей любимых лица. И если надо встретиться, пусть встреча состоится. Пусть шире открываются для радости сердца. А детство не кончается и длится без конца. Это праздник, праздник детства, след оставит в каждом сердце. И откроет сказку дверцу и подарит чудеса. Это праздник, праздник детства, след оставит в каждом сердце. И прекрасно этой песне улыбнутся небеса. Это праздник, праздник детства, след оставит в каждом сердце. И откроет сказку дверцу и подарит чудеса. Это праздник, праздник детства, след оставит в каждом сердце. И прекрасно этой песне улыбнутся небеса. И прекрасно этой песне улыбнутся небеса. Рифкат Абдулович, Даринки вокаль ансамблінде кызлар гына. Алай дисең, аралашу башында сез малайлар турында да әйтеп киттегез. Әйе, хәзер Даринка ансамбльдә кызлар гына. Үткән елларны минем ансамбльдә егетләр дә бар иде, малайлар да. Гел 2-3 малай минем ансамбльдә гел җырладылар. Рөстәм Мануров, ул солист иде, неаполитанский җырларны яратып җырлый иде. Москваларда выступать итте. Без даже аның белән Македониягә бардык. И ансамбльдә кызлар гына, потом малайлар азрак, безнең мәктәптә күбрәк укысалар малайлар. Конечно, малайларны да бастырга була. Кызлар белән җиңелрәк дип әйтмәс идем мин. Һәрбер балага белем бирергә кирәк. Белем ныклап белем бирмәсәң, берсе дә җырламыйлар алар. Алматының алмасы, тәмле куш селәр сибә. Алматының алмасы, тәмле куш селәр сибә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматының таулары, үзләр койшы баллары. Алматының таулары, үзләр койшы баллары. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Һәм инде гадәти булган сораубыз ул Созвездие йолдызлык фестивале хәрәкәте белән бәйле булган иң якты мизгел сезнең өчен ул, Даринки вокаль ансамбле өчен ул нинди? Иң якты хатирәләрдән шуны әйтеп китәргә кирәк. Минем кызлар беренче тапкыр пирамидага узгач, анда гала концертта җырлагач, искитәрлек сөенделәр, шатландылар. Алар шуннан да олы казаныш юк дип аңладылар. И
Biz ул елны Кырымга бардык. Бахчисарайларда выступать иттик. И Черноморский флотта выступать иттик. Искитәлек күңелле, искитәлек матур хатирәләр калдык шул елларны. Главное, ребята, сердцем не стареть, песню, что придумали, до конца допеть. В дальний путь собрались мы, а в этот край таежный только самолетом можно долететь. А ты улетающий вдаль самолет в сердце своем сбереги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Там веками ветры, да снега мели, там совсем недавно геологи прошли. Будем жить в поселке мы пока что не богато, чтобы все богатства взять из-под земли. А ты улетающий вдаль самолет в сердце своем сбереги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Мчатся самолеты выше облаков, мчатся чуть похожие на больших орлов. Мчатся над тобой они, а знаешь, дорогая, лету к нам таежный несколько часов. А ты улетающий вдаль самолет в сердце своем сбереги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Sizde yok Rifkat Abdulç, siz neticeli pedagog. Sizni bolalar yorata. Hem bundan sonra oltuva sizning yo'lig'iz bo'yicha boruvchilar bormi? Bo'lsa kim olar? Минем сәнгать буенча киткән укучыларым бик күп. Ул Нейля Гафиятуллина Питерда операда җырлый. Ул Петербургта консерватория бетерде. Нияз Сафиуллин үзешчән композитор, җырчы, җырлар яза, көйләр чыгара, үзе җырлый. Илсур Мустафин созвездиеда бик күп лауреатлар булды. Миләүшә Миннушина консерваторияда укый. Ипполитова Катя бетерде музыка училищесен. Хәзер ГИТИСны бетерә. Казанда вокаль коллективлар белән эшли. Йоклый кала талгын гына, яз җырларын җырлап Идел ага. Тик мин генә төннәр йокламыйча, каушу көнен көтәм зарыгып. Арайырак булса да сен кайтырсың шикелле язын, ишетеп җилләрдән сагыну авазым. Җырым сиңа булсын сакчы, ятларның назыннан яклаучы. Rifkat Abdulç тапшыруыбыз кызганычка каршы ахырына якынлашып килә һәм инде гадәти рәвештә тамашачыларга, катнашырга теләүчеләргә берничә сүз юласагыз, без бик рәхмәтле булыр идек. Минем теләгем шул яшьләргә и коллегаларга
Жыр сәнгате ул сырый жырлаганны, суза белгәнне, и словесный текстның, шигырьнең мәгънәсен халыкка җиткерергә. И шуларны эшләү өчен гел постоянно распеваться итәргә кирәк. Тавышны диапазоны да эшләргә кирәк, чтобы тавыш гел үссен, киңәйсен, матурайсын, яны обертоннарын эзләргә кирәк. Рифкат Абдулович, бик зур рәхмәт сезгә, әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Искә төшергән якты йолдызлык мизгелләре өчен. Марина, җылы теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә балудан. Сыйсыплар булды бүгендә күрешеп хәлбәләшергә, әмгә үткәрмигәле бергә чакларна. Җаннарыбыз китәреп, әллә ничекләр эзләп, җырлый гүзәл казаныбыз сан уңышларга. Эй, минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун урай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар тиңләшергә, насыйплар итсен Ходай. Сискәдәй сихерле нурым, оғыламда оғыламын, җилкәдәлеп күңелләргә килеп урала. Әйтер сүзең, әйтә белеп, нигәнә күрсәлә түзен, яшер калдым җырларыбыз исән булганда. Эй, минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун урай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар тиңләшергә, насыйплар итсен Ходай. Сезне, дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бер атнадан без телеэкраннар каршында янәдән көтеп калабыз. Исән-имин булыгыз. Пока-пока.